Хайырлы көн Татарстан, хайырлы көн хөрмәтле телевизор караучылар. Студияда сезне мин Айзилә Батырханова сәламлим. Тапшыруыбызның иҗат төркеме безнең белән булган һәр тамашачыга күтәренке кәеф, уңышлы, матур эш көне теләп кала. Бүгенге чыгарылышта без сезгә уйнагыз гармуннар дип исемләнгән тапшыруның чираттагысын карарга тәкъдим итәбез. Отырабыз қапқа түбінде бик зор рәхмәт безнең гармунчыларыбызга. Кадерле тамашачылар, субханалла дип карагыз, чынлап та менә бер нәселдән шуның кадәр гармунчыларны күрү ул шул кадәр җанга рәхәт. Без бик матур гаиләдә. Менә таныштырып үтим әле, гаилә башлыгы Кадир әфәнде, шулай бит. Кадир әфәнде аның бер туганы. Дамир әфәнде, сезнең нәселегез җыр моңа гашык нәсел. Ансы сүздә юк. Безнең бер бала үстек, безнең 5 малай, 6 кыз. Менә безнең мин типшик малай. Менә абыйлар барсы да гармунда, баянда, кызлар инде бетәсе җырга, моңга бик оста барбыз да. Аллаһка шөкер. Әйдәгез бала чак хатирәләренә кайтыйк әле. Ничегрәк булды ул менә барыбер бит инде ниндидер истәлектәр кала, яшә гармунда уйнаган мизгелләр. Ну, кала инде, менә мин 8-не битергәч инде минем шул клубка эшкә кирдем инде, мине сразу алдылар шул гармунда уйнагаш инде. 8-не битергәч шул ничә 2 ел армия кадәр клубта эшләп киттем инде. Клубта эшләгәндә менә соң армияга киттем. Армиядан кайттым. 75-нче елда шундан соң тагын клубка кирдем инде. Үзебезнең җирәллек ансамбле бар. 10 елда шуның белән алып барабыз. Менә семья белән, иптәшем белән, иртә белән кич белән чыгып китәбез, төнлә кайтабыз. Димәк, сез шул бер ансамбльдә җырлашып яшисез, әйеме? Күңелле әйеме? Бәйрәмнәр сайын инде безне шакмыш калмыйларында Аллаһка катнашабыз, тырышабыз. Күзебездән бу килгәнчә инде тырышлык буенча. Минең хәтерлим мен кичә бер малаем Никаш уйный башлагач, бер малаем гармунчы булса ярар иде дигән, 5-се дә уйный диде әни. О! Менә бит Аллаһ Тәгаләнең амин дигән сәгатенә туры килгән инде, әйеме? Минем бик кичкенә иде, бик тупсай, ишектә шунда утырталар иде, гармуннан күрми, Умарзая белән теге аша киен уйнап тора иде. Анда язып, итеп шайтып бирәм дип без аның белән икебез. Алар өйрәнеп китте Шаһинур белән, күрше малай белән. Мин калдым шунда арткарак. Күңелле вакытлар, әйеме? Сагынып искә алырлык. Әни кәшне итмәсә кызлар миңа киләләр, бар, энеңне тыңа тәләзрәк дип. Биюкиләр уйнатырга клубка чыккач, мин барам да нәйдә уйнайын, нәйдә. Әле туңламыйдыр яма. Ну, бәләкәй бит әле. Ул вакытта ул әйеме менә сиземләү булган, әйеме бу гармунчының урды бит гел түрдә була. Түрдә гармунчылар бөтенесе менә ялчан булалар, ничә шундый микән алар. Ялчан булалар, ләкин барлык кызларның күзләре нәкъ гармунчыга төшә шулай. Менә төшә торгандыр да, менә мин клуб системасында эшләгәч, клубта эшләгәч, бишерләр уйнатабыз, нитәбез. Минем клуб битисе бар. Мин клубны битләп чыкканчы, кашалар шул менә асыла бар. Кайтып китәр берсен, кайтасың, пычрак ярын итеп менә асыла бар аны клубта. Тели белсәң теләк, тели белмәсәң имгәк дип борынгы заманда әйткәннәр бит име? Мин бала чактан ул гармунчы җигеткә кияүгә чыгасым килгән иде. Насип булмады. Ирем белән мин 39 ел яшәдем, 5 бала үстердек, но аның колагына аю баскан иде минем иремнең. Танцевать итә дә белмиде, чак өйрәтте мине. Без менә мин Кадирны димләп безне кавыштырдылар, аның хатыны белән минем ирем 2015 елда 1 елда ук вафат булганнар.
Һәм безне менә бер гармончы җегет белән таныштырам дип берәү таныштырды. Аның гармон уйнаганын күргәч, хуштан яздым инде. Шулай итеп, менә 3нче ел бергә яшибез без. Монсы тарих. Ходай менә шулай тели дә белергә кирәк, тели белергә, теләкне дә шундый сак тели белергә кирәк. Минем теләгемә ирештем, субханалла, Ходаема рәхмәт. Гармончы булды ярым. Искиткеч. Хәтта менә бу тарихларны тыңлагачтан күзгә яшь килә, шуны әйтәм. Инде Ходай гомер бирсен иде безгә. Амин, шулай булса, әле бик озак еллар менә шулай ак картлыккача ак бабай һәм ак әби булып, бергә менә шулай гармонда җырлашып, көлешеп яшәргә насыйп булсын сезгә. Тик шулай да менә хәзер сезнең инде танышу тарихын ишеттек, Тайфа ханым. Ә менә сезнең гармонда уйнау сәләтегез ничек ачылды? Чөнки бик менә әлбәттә егетләр аңлашыла. Егетләр инде аларның гармон моңнарына мәхәббәт генетикада бардыр инде ул. Ә хатын-кызлар инде барбыр. Ни? Хатын-кызлар инде алар барбыр. Менә ничектер башка төрлерәк. Менә сезнең ничек булды ул тарих? Минем балачак бит инде ул теге хатын-кызлар гармон уйнау, урысча әйткәндә дико смотрится име. Гаҗәп инде. Минем әтием бик оста гармончы, шундый пәһлевандай гәүдәле оста гармончы, сабан туйларда менә бирнә җыеп дан тоткан көрәшче җегет. Аның аккордеоны монда бар, әлдә истәлеккә саклана. Без моны карап китербез, монда үзенә күрә бер яткәрханә, моны аерым күрсәтергә кирәк. Ул гармонда уйнады. Минем абыем бар иде теге, монака кайтып йөри торган. Шуңа гармон өйрәтә, телләренә язып, 1-2 эшти бирәсең бит инде ул. Мин дә йөрим инде шунда. Әтием әйтә, мин дә өйрәнмәй. Як бар, хатын-кыз эше түгел ул дип кенә. Мине китермиләр инде. Өйрәтә тегене юк. Өйрәнә алмады. Мин аны карап утырдым да, әтидән качып кына әтинең гармонын ул эшкә киткәч кенә шулай итеп өйрәндем. Әтидән качып өйрәндем. Мине сәхнәгә чыгармады ул башта. Хатын-кыз йөри торган җир түгел, гармонны өстә бирмә монда дип. Аккордеонны да бирмәде башта. Аннан соң инде мин бик уйнап киткәч, ярар инде моннан котылып булмас дигәндер. Шулай итеп гармон уйнап киттем. Аннары мин сәхнәләргә барып чыгармады. Әтием миңа 18 яшь тулганда 42 яшендә иртә үлеп китте, кызганычка каршы. Мин арчага укырга кергәч, баян классына язылдым. Бер атна гына уйнаган идем, анда бер скрипка уйнап торалар. Әйтәм, мин скрипач булам. Икесенә дә йөри башлаган идем. Юк, икесенә дә түләнми икән укытучыларына. Син берсеңнән сайла дигәч, мин скрипканы сайладым. Мин бит инде әзрәк уйный беләм инде гармонда. Шулай итеп скрипач булып чыктым да, һәм укытырга җибәрделәр. Анда инде скрипкада уйнап, җыр укытуы бик читен бит. Мин педучилищеда укыдым бит. Шуннан бер атна эчендә аларның баяны бар икән, баянда бер ки өйрәнеп, җыр укытып киттем мин. Шулай итеп, шуннан бирле кулдан баян төшкәне юк. Инде пенсиягә чыккач, мәйтәм булды инде, бүтән уйнамыйм инде дип, 1-2 елмы уйнамадым микән минеме? Өйдә уйнадым инде ансы, сәхнәләргә чыкмадым инде. Шу. Аннары Кадир белән кавышкач инде. Хәзер тагын йөрибез. Менә шулай йөреп торыгыз инде сез. Безне барыбызны да куандырып. Һәм инде менә күреп торабыз. Әлбәттә аңлашыла, менә өлкәннәр уйный, яшьләрегез дә уйный бит. Монсы тагын да сөйдә балаларыгыз. Әйе, танышып киттек әле алар белән дә. Бусы минем улым уртанчы. Минем безнең 4 кыз, 1 малай инде минем үзенең. Алар бөтенесе дә баянда уйныйлар, гитарада уйныйлар. Бусы да гитарист инде безнең. Баянда уйный, кызлар да баянда уйныйлар. Монда катнаша алмыйлар инде пока. Мен үзем гармонда уйныйм инде. Бәләкәй чактан әти гармонда уйнагачтан кызыгып йөрдем дә. Теге яшьтән үк уйнамадым инде. 6нчы класслардамы шунда гармон алып киләм дә инде. Әтигә әйтәм, "Кая менә моны өйрәт әле сандугачлар капкада" дигәнне дим инде. Башта тегене бакаягыннан кушып уйнап булмады. Башта бу яктан гына уйнадым да инде. Аннан соң әкренләп бакаягыннан куша башладым. Бакаягы ул теге левый рука дигән сүз. Бас ягы. Шуңа тегене кушып иткәннән соң үземә ниндидер моң кирип китте үземә дә. Теге гармонда уйныйсы килә башлады. Аннан соң бит инде элек егетләрне армиягә озатулар бар иде бит инде, гармонистлар әс. Теге авылда инде шуңа күрә әкренләп шыгырдата башлагачтын вечерга чакыра башладылар. Тагы да шомара башладым.
Аннан соң менә кушып киттем инде. Аннан соң теге гармоннар бит инде элеккеге бит инде әти алып бергән безгә Тульскийны инде. Ул вакытта аны теләсә кая йөртеп, аның теге ватылды. Ана аптырагач хәзер яңаны барып алдым инде. Мин иң яше булсам да, шушы әтиләргә ярып, пенсионерлар белән дип әйтимме соң инде, алар белән 6-7 гармончы бергә атна сайын булмаса да айга бер тапкыр очрашып, менә шайтып күмәк уйнап итәбез инде. Ой, ничек кызык. Сездән күреп яшьләр дә өйрәнәдер Рөстәм абый. Әйе, менә хәзер бит инде әтиләр тоже элек бит инде, яни исән вакытта без тоже гаилә белән әти яни мин дигән конкурслар барды. Ул вакытта без башта Саба районы буенча, аннан соң Балташ, аннан соң Казанга хәтле гран-прилар алып, беренче урынга чыктык. Ул вакытта мин Курайда, әти Баянда, яни Кыбызда, Сеңнекәш, бөтенебез без гаилә белән сәләтле дип әйтимме соң инде. Хәзер әнә миннән бездән итеп инде кызыбызга күчеп килә, ул да ансамбльгә йөри. Алар тоже быелгы гран-при алдылар. И быел Сочига, Сочи паркка юллама алдылар инде. Музыкага тартылыш бар димәгәйме сездә? Менә монсы иң мөһиме, чөнки әлбәттә инде гармон моңнары алар бит буыннан буынга тапшырылырга тиеш. Бер уйнап җибәреп иткәннән соң күңелләр рәхәтләнеп китә, бөтен менә кан тамырлары киңәеп, тараеп алган шикелле була инде менә аны иткәннән Моны соң. чагыштыруның бездә булганы юк иде әле. Шәп әйттегез, чынлап та. Менә анатсың әле, сезнең иегезнең тагын бер матур бизәге ул гармоннар ядкәрханәсе. Һәм әйдәгез әле шуны бергәләп карап китик. Алла, карагыз әле мондагы матурлыкны. Искиткеч. Менә шушылар инде безнең гармоннар. Бу ничә еллардан бирле тупланган хәзинә бу, әйтегез әле, Кадир абый. Шул менә хәзер мин 15-16 яшьтән үзем шул әйбәтләп уйный башладым инде. Шулардан соң инде үземә менә абыйларның гармоны, менә абыйныкы, тегесе икенче абыйныкы, менә өченче абыйныкы мәрхүмнәр, менә бу абыйныкы. Бездә гармончылар мин аларны саклыйм. Бөтенесен монда минем кияүләр дә, Сеңнекәшләр дә подарок иткән гармоннар бар. Менә шуннан кызыксынып киттем. Кемнең чынбасында бар, кемнең нәрсәсе бар, менә буларны менә быел әле җыйдым. Менә шул кешенең чынбасында ята, күрәм, кызыксынып алам, кайтам, чистартам, менә рәтлим. Үзегез рәклисез дә әле, Әйе, үзем. Безнең авылга баргач, миннән 3 баян алып кайттык та, хәзер бөтенесен рәтләде. Әле аны күрше җегетләргә дә биреп торабыз. Аны кешеләргә биреп торам. Һәрберсе белән уйнап чыгар. Монда беләсезме, теге балалар керәмесме менә карарга? Керәләр инде, килгән кешеләр Бу музей кебек бит бу. Сабана килгәчтә постоянно шулай торам, мен шулай торайм, безнең минем шулай кайсын уйныйм, кайсын. Һәрберсенең үз урыны, әйеме? Кайчан кәеф килә шунда уйный. Мин уйный башласам, иптәшем чыгып җитә, тизрәк уйнарга мин. Мин бит инде Кадырга килгәндә приданный белән килдем инде, баян белән килдем. Гармон белән килдем, менә монсы. Монсы минем әтиемнең ядкәре, улыма менде инде, улымда саклана. Хәзер нәселдән дәвам итә. Шунысы бар. Менә ул кечкенә генә аккордеон име, аны Әлфия бирде, яни сеңлесе бирде. Мин күргәч гашык булдым инде аккордеон сагынган икән. Шунда уйнап була. Менә мин әйтерем, менә шушысын быел гашык булып, шуны сагынып алдык без аны. Менә бу Талиян гармон ул бит татларның горурлыгы бит инде ул. Әле аны булат ул менә шундый мотор иттереп, менә мондый нәрсәләр ябыштырып бирде. Менә моны исенә җылтырап торсын дип. Күрәсезме? Башка уйнаганда шундый мотор була ул.
үйләрдә гармун моңы һич кайчан да тынмасын. Уйнагыз, гармуннар! Уйнагыз, гармуннар тапшыруы Татарстан Республикасы рәисе каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәме белән эфирга чыкты. Моңа шулар иде, без сезнең белән иртәгегә кадәр саулашабыз.